Кукрум 3 смотрит дважды, азурит запомнит каждый. Бу Түбән Каманың Азурит командасы Кыр Олимпиадасында инде 5-нче тапкыр катнашалар. Узган ел Олимпиада уздырылмагач әзерләнергә күбрәк вакыт булды диләр. Балаларны Пермьгә алып бардым. Кировская областька бардым. Без анда геологический памятникларны яздык, ирәндек. Мы защищаем свое чемпионское звание и будем надеяться, что у нас все получится. Ә менә узган Олимпиадада беренче урын алган команда теорияны да яхшы беләләр, гамәли осталыклары да зур. Минералогия, гидрология, палеонтология буенча сынауны уңышлы узганнар. Аларны КФУ укытучылары килеп укыткан. Төрле преподавательләр килделәр безнең лицейга һәм дәресләр алып бардылар безгә, булыштылар безгә шуның белән, шул әзерләнү белән. Яшь геологларның Ачык Кыр Олимпиадасы Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән 2014 елдан бирле уздырыла. Быел анда 31 команда, барлыгы 250 укучы катнаша. Бу Олимпиаданың менә шушындый кыр шартларында үтелүе һәм аның оештырылуы киләчәктә шушы геологларның күбрәк булуын тәэмин итәчәк, аларның эшчәнлеген яхшыртачак, укырга керүчеләрнең саны артачак. Бу чараның әлбәттә узуы да очраклы түгел. Бирдә геологлар һәр вакыт кирәк. Нефтчеләр шуны күздә тотып бу Олимпиаданы уештырырга ярдәм итә дә инде. Профессия геолога. Геолог кара алтын чыгару өлкәсендә һәр вакыт кирәкле һөнәр булып калды. Геология белән мавыгучылар кызыксынучан һәм кыю кешеләр. Минемчә, иң авыры ул геологический описание. Анда күпселәргә кирәк, бөтен текстны ятларга кирәк. Олимпиада 5 көн дәвам итә. Беренче урынны алган команда Бөтен Россия яшь геологлар Олимпиадасына барачак. Ул быел Екатеринбургта узарга тиеш. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.